Qanatlı татар, ұша атырған татар һәм гыйсиянчы гыйфрит. Шит илләрдә сәнгать сөючеләр аңа менә шундый кушаматлар таккан. Сокланып һәм гаҗәпләнеп әйткәннәр, чөнки аның кебек бию өчен гади кеше булу гына җитми. Канатлы булырга һәм гаҗәеп көчкә ия булырга кирәк. Сүзебез атаклы балет остасы, дөнья күләм танылган милләттәшебез Рудольф Нуриев турында. Үз кеше тырышлыгы белән бию сәнгатенең буй җитмәс биеклекләренә күтәрелгән, юлында очраган мең төрле авырлыкларны һәм киртәләрне җиңеп, алга атлаган көчле рухлы шәхес, 20нче гасырның иң мәшһүр биючесе. Сорау туа: әгәр үз вакытында тимер читлек өчендә Советлар Союзында калган булса, ул канат җилпеп оча алыр идеме? Рудольф Нуриев исеме дөнья күләмендә таныла алыр иде микән? Иҗат күгендә үз йолдызын кабызу җиңел булганманга һәм гомумән артистның тормышы һәм иҗаты турында ниләр беләбез соң? Бу шәхеснең катлаулы һәм гаҗәеп кызыклы тормыш юлын бәян итү өчен ул Instagram эфир вакытында җитмәс кебек. Шулай да башлап карыйк. Биюче биографиясенең кызыклы, шул ук вакытта серле мизгелләре аның туган көненнән үк башлана. Туу турындагы таныклыгында язылганча, ул 1938 елда Иркутскта дөньяга килә, әмма чынлыкта бала Иркутсктан ерак булмаган җирдә поездда туа. Сугыш чоры баласы Рудольф бөтен гомерен Совет иленең иминлеген саклауга багышлый алыр иде. Андый мөмкинлеге дә була, тик ул башка юл сайлый. Моңа 5 яшендә караган «Журавлиная песня» дигән балет сәбәпче була. Шул мизгелдә аның нәни күңеленә балет артисты булу хыялы кирбурнаша. Балалар бакчасында ул балет түгәрәгенә йөри башлый. Беренче көннән үк малайның гаҗәп сәләтле булуын күреп алалар. Димәк, Нуриев максатына җиңел генә ирешә алыр иде кебек тоела. Ләкин тәкъдир аның язмышын башкачарак хәл итә. Гаиләдә Рудольф 4нче бала булып туа. Аның 3 апасы була. Фәкыйрь тормышта яшәгәнгә малайның еш кына апаларыннан калган киемнәрдән йөрергә туры килә. Аны хәтта мәктәпкә дә әнисе кулында күтәреп алып килә. Чөнки Рудольфның аяк киеме булмый. Әстенә апасыннан калган пальто ябынып йөри ул. Ярлылык үзен нык сиздерә, ләкин бу әле булачак балет йолдызының юлындагы авырлыкларның башы гына була. Нуриевның әтисе хәрби кеше булганлыктан, гаиләләре белән төрле шәһәрләргә күченеп йөрергә туры килә аларга. Егетнең биисе килә, әмма әтисе улының бу хыялына вакытлы мавыгы гына дип карый. Чын ир кеше башка ирләргә хас һөнәрләр белән шөгыльләнергә тиеш дип исәпли. Егет бию түгәрәген тәмамлый. Аның белән бергә шөгыльләнгән талантлы иптәшләре укуларын дәвам иттерү өчен Ленинградка юл тота. Ә менә Рудольф әтисенә каршы килергә кыенсына. Оясында утырып кала. Әле ярый соңра әнисе ирен Уфага күченергә күндерә, ә анда Рудольфка язмыш үзе кул суза. Ул чакта Уфада Дягилев балетының элеккеге солисткасы Анна Удальцова яши. Ул Рудольфка дәресләр бирә һәм кабатланмас сәләткә ия бала белән эш итүен бик тиз аңлап ала. Нәкъ менә Удальцова егеткә кичекмәстән Ленинград училищесына керергә киңәш итә. 1955 елда Мәскәүдә Башкортстан сәнгате фестивале уза. Анда Нуриев катнашкан бию труппасы «Журавлиная песня» әсәрен сәхнәгә куярга тиеш була. Рудольфка монда да уңыш елмая. Кинәттән авырып киткән солист урынына аны билгелиләр. Балет партиясен аңа ашыгыч рәвештә өйрәнергә туры килә. Шуңа да карамастан Мәскәүдә бөтен залны таңга калдыра. Бөек Рудольф Нуриевның беренче тапкыр сәхнәдә төп рольдә биюе була бу. 1955 елда Ленинград хореография училищесына укырга кергәч, Рудольф сабакташлар арасында техника ягыннан калышуын туеп ала. Уку йортына шактый соңарып килә шул ул. Җитмәсә аны авыл малае дип мыскыл итүчеләр дә табыла. Шуңа күрә дә үҗәтләнеп тырыша егетебез һәм бик тиздән яшьтәшләрен бик күп яктан узып китә. Менә шундый бер вакытта Рудольфны танылган совет балеринасы Наталья Дудинская күреп ала. Яш аермалары 30 ел булуга да карамастан, балерина егетне Лауренция балетында үзенә партнер итеп чакыра. Спектакль халык арасында зур уңыш казана. Нуриевның балет өлкәсенә керткән төп яңалыгы аңа кадәр кулланылган бию кагыйдәләренә тамырдан үзгәрешләр кертү. Заманча бию сәнгатенә нигез салучы дип атыйлар аны һәм тагын бер үзенчәлеге, ул совет чоры идеалларын һәм нормаларын кабул итә алмый һәм 1961 елга Европа гастроленнән СССРга кире кайтмаска карар кыла ул.
Чит илдә ул уңыш казана, тамашачы мәхәббәтен яулый. Әмма КГБ аны ашыгыч рәвештә Союзга кайтаруларын таләп итә. Имеш, ул чит илләрдә булу режимын бозган. Әгәр шул таләпкә буйсынып кайткан булса, аны монда нәрсә көтәр иде икән? Үзенең гомосексуаль ориентациясе турында ачыктан-ачык әйткәне өчен генә дә СССРда аны төрмәдә черетерләр иде. Шушы хәлдән соң артист Франция хөкүмәтеннән сәяси яклау сорый. 20нче гасырның данлыклы биючесе, СССР законнарына буйсынмыйча чит илдә төпләнгән иң танылган шәхес була ул. Советлар Союзында аны ватанга хыянат итүдә гаепләп, 7 елга ирегеннән мәхрүм итү карары чыгарыла. Әмма бу карар тормышка ашырылмыйча кала. Балет Маркиза де Куэвеса труппасында ярты ел эшләгәннән соң Рудольф Франциядән китергә мәҗбүр була. Ул биредә сәяси яклау тапмый. Гениаль биючене Бөек Британия үзенә сыендыра. Биредә аңа уникаль мөмкинлекләр тудырыла. Нуриев Лондонның Король балетында данлыклы балерина Марго Фонтейн белән бергә бии. Ул вакытлардан соң инде ярты гасыр узса да, Нуриев белән Фонтейн дуэты әле дә эталон булып санала. Нуриев сәхнәдә чын мәгънәсендә ялсыз яши. Әгәр 60нчы елларда ул елына 2 спектакльдә катнашса, 1975 елга сәхнәгә 300дән дә артыграк тапкыр, ягъни көндә диярлек чыга ул. Тырышлыгы, туктаусыз эшчәнлеге бала чакта ярлылыктан интеккән Рудольфны үз чорының иң бай кешесенә әверелдерә. Уникаль фарфор эшләнмәләре, скульптуралар һәм картиналар туплый башлый ул. Дөньяның төрле башмакларында үз милке буланың. Париж белән Нью-Йоркта фатирлар алса, Урта диңгездә шәхси утрауда сатып ала ул. 80нче елларда Нуриев көнбатыш илләрендә танылу ала. 1983 елдан Парижның Гранд Опера балеттын җитәклей. Нәкъ менә Рудольф теләге белән театрда күбрәк рус классик әсәрләре сәхнәләштерелә. Бигрәк тә Чайковский балетларын ярата ул. Гранд Опера ул чор модасын уйлап табучы булса, аның труппасы биючеләр арасында иң абруйлы төркемнән санала. Кызганычка, шул ук елда Нуриевның ул чор өчен яңа саналган шир СПИД белән авыруы ачыклана. Тикшеренүләр артистның бу шир белән күптән авыруын күрсәтә. Нуриев исә сауыгырга теләп кыйммәтле эксперименталь даруларга акча жәлләми. Ел саен аның хәле начарлана гына бара һәм 90нчы еллар башына ул гомумән дә сәхнәдә чыгыш ясый алмый башлый. Гомеренең соңгы елларында ул Ромео һәм Джульеттаны сәхнәгә куярга ашыга. Спектакль премьерасы бөек биюченең үлеменә 1 ел кала куела. Артист 1993 елның 6 гыйнварында вафат була. Нуриев дөнья сәнгатенә дә үзеннән зур өлеш кертә. Исән чагында ул аны гений дип атыйлар. Үлеменнән соң да үз эшенең чын остасы буларак бәяләнә ул. Башкортстанның хореография колледжы һәм Уфадагы бер урам Рудольф Нуриев исеме белән аталган. Казанда исә ел саен аның исемендәге классик балет фестивале уза. 2018 елда Татарстан башкаласында биючегә һәйкәл куялар. Совет гражданлыгыннан бош тартып, һәр даим илләр һәм шәһәрләр алыштырып йөрсә дә, Нуриев үзенең татар булуын онытмый. Ул бу турыда һәр вакыт горурланып сөйләгән. Әнием борынгы Казан шәһәрендә туган. Без мөселманнар. Әтием Уфа янындагы кечкенә генә бер авылда дөньяга килә. Шуңа да ике яктан да туганнарым татарлар һәм башкортлар. Үземнең рус түгел татар булуының ни аңлатуын төгәл генә әйтә алмасам да, үзем бу аерманы яхшы тоям. Безнең татар каны кызурак ага димисең, ул һәр чак кайнарга гына тора дип әйтә торган булган Рудольф Нуриев.